Тапшыруның чираттагы котлау сәламен без Ерак Мәскәү өлкәсе Ступино шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 48 яшьлек туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Прилукова Румия Абдулхай кызы каршылый. Күркәм гомер тантанасы белән ихластан аны кызы Эльвира, кияве Евгений, улы Артем, тормыш иптәше Андрей, әнисе Манзифа апа, әтисе Абдулхай абый, абылары Рифгат һәм Махмуд, племянницасы Гөлсем һәм племяннигы Вагиз котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Еракларда яшәгән назлы кояшыбыз, йөрәгебезне җылыткан балабыз, кызыбыз, сөекле сеңелебез һәм апабыз. Рөхсәт ит, ерак туган авылың Кирюшкиннан сиңа җылы ирегүле сәлам юлларга. Чакрымнар арада булса да күңелләр барыбер бүген синең яныңда. Шөкер, син бу дөньяда гомереңне әрәм итмәдең. Укып бетереп үз гаиләңне булдырдың. Бүгенге көндә сөекле тормыш иптәше дә, яраткан әни дә булып яши аласың. Эшеңдә дә тиешле биеклекләрне яулап алдың. Без синең һәр адымыңа бары шатланып яшибез. Тормыш иптәшең белән пар канатларыгыз сынмыйча, алда балаларыгыз бәхетенә шатланып яшәргә язсын. Мөмкинлекләрегез чыккан сайын ешрак авылга кайтыгыз. Без бит сезне сагынып яшибез. Кызыбыз, алтын алмабыз, яраткан сеңелебез. Сине котлар өчен бүген без теләкләр эзлибез. Бәхетләрең таудай булсын, кырыш булсын саулыгың, көн артыннан көннәр сайын артып торсын шатлыгың. Сагындык дип әйтү аз ул, зарыгып көтәбез бит. Ял көннәре чыкса әгәр, кунакларга килеп җит. Яраткан тормыш иптәшем, сөекле әниебез, рөхсәт ит ихластан сине матур туган көнең белән котлап китергә. Озак еллар безне сөендереп, сәламәтлектә, тынычлыкта, муллыкта без балаларың, дус туганнарың белән гөрләшеп яшәргә булсын. Сиңа булган рәхмәтебез, яратуыбыз чиксез. Әнкәй диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, уртак була, кайгыларың булса, югала. Уйлама әле картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадр-хөрмәт күреп үтсен гомерләрең, урыннарың булсын гел түрдә. Котлы булсын әни туган көнең, озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Хөрмәтле Румия Абдулхаевна, туган көнегез котлы булсын. Алда да якыннарыгызның хөрмәтен тоеп, матур гомер кичерегез. Тапшыруда сезгә багышланган җыр яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Язмыштан зарланабыз, уңышларны саны ялгыштан акланабыз. Узак гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Узак гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Байлык дибез, хаман тормыш куабыз, сөю эзләп, бәхет эзләп, яшәү